Bilir. Eskиш. Sağındım. 30 yıllık tarih. Birge bor. Şanlı senet. Biz senetni ko'rsatamiz. Механическая рука стала первым роботом. Робот небольшим очень представляется. И потому я его стал рисовать во весь лист. И представляю себе робота таким, что он все делает сам без человеческой помощи. Тут только кнопки надо нажимать. Здравствуйте, меня зовут Арс, автоматический радиоэлектронный секретарь. С самого начала робот был задуман как помощник. Ну и, естественно, круг его обязанностей вписывается в требования квартиры. Когда меня нет дома, робот может ответить по телефону. Гришиных дома нет. Положите, пожалуйста, трубку. Рабочий он все-таки устает и не всегда такой точечный. А этот робот, он может всегда работать без остановки и всегда так же точно. А мыслить с такой скоростью, как мыслит электронно-вычислительная машина. Миллионы операций в секунду. Живая природа не имеет в своем арсенале ничего подобного. Помните у Гёте? Нам говорят, безумец и фантаст. Но выйдя из зависимости грустный, с годами мозг мыслителя искусный мыслителя искусственно создаст. Карар Эмилине кызык фикер әйткәннәр име? Әле элекке вакытта ук киләчәктә ясалма фәһем булыр дип уйлаганнар. Нәрсә дисәң дә, робот мол, ясалма интеллект булсынмы, барыбер кеше булып кала инде ул. Жан. Менә сәләт җирлегендә дә бит шушы жан сизелә. Рух, балалар, әйдәманнар, баш итәкләр. Чынлап та, хәтта техника ниндидер кирәкле нәрсәләрне эшләсә дә, барыбер кешегә ниндидер күңел азыгы кирәк. Һәм менә күңел азыгызлап без һаман җәен монда сәләткә кайтабыз мин калса. Дөрестән дә. Биләрдә менә шушы күңелнең азыгын гына түгел, тулаем без энергия җыеп киләбез. Һәм бу энергияне без сезгә дә бүләк итәчәкбез, чөнки хәзерге вакытта эфирда җанлы сәләт. Һәм без 8нче чыгарылышка хәзер Гөлназ апа. Рамил абый. Эфиребезне башлап җибәрдек, шуңа күрә үзегезнең комментарийларыгызны да язырга онытмагыз. Шушы видео астында. Шушы видео астында, шушы безнең эфир астында. О, минем баскетбол вакыты. Ярак киттем яба. Менә шулай Рамилне озаттык. Безнең эфиребез алга таба дәвам итә һәм без сезнең белән 1994 елга күз салырбыз. Әгәр сәләтнең беренче оешкан аланын искә алсак, ул да булса, ул нәкъ менә мәгълүмати технологияләр белән бәйле алан була. Һәм инде хәзер вакытлар үткәннән соң аланнарның шаны шактый зур, ләкин мәгълүмати технологияләр аерым бер урын алып тора безнең сәләттә. Һәм нәкъ менә бу форумда аңа багышлана. Әле аннан тыш безнең сәләттә хакатон, санак һәм сәләтләр лабораторияләр эшләп килә. Һәм шушы аланнарның, шушы проектларның эшчәнлегенә искиткеч зур өлеш керткән бер шәхеснең сәләт тарихын без сезнең белән хәзер бергәләп күзәтәбез. Сәлам, минем исемем Ләйсән Апасабитова һәм мин Санакоп укыту лабораториясының оештыручысы һәм 2022 елга кадәр аның җитәкчесе булдым. Димәк, сәләттә үз тарихымны мин 2006 елда Сәләт Раушан аланында селкеш буларак башладым. Аннан сәләт Азнакай аланында Әйдаман, инде 2015 елдан мин Сәләт Санак аланның директоры булдым. Минем иң яраткан сәләтле мизгелләрем нәкъ шушыннан башлана.
2016 елда Санакоап укыту лабораториясы барлыкка килә һәм без команда белән ел дәвамында дәресләр, күчмә сессиялар, олимпиадалар, хакатоннар уздыра башладык. Безнең чараларда кечкенә булып килгән сәркешләребез инде хәзер үзләре әйдәманнар, башҗитәкләр, остазлар. Һәм беләсезме, мин Санакоап тарихы белән, үземнең команда белән, сәркешләрем белән бик нык горурланам. Һәм Сәләт, рәхмәт бик зур сиңа бәхетле булачак өчен, минем иң яраткан дусларым өчен һәм идеяларны тормышка ашырга мөмкинлекләр биргән өчен. Жанны сәләттә баскетбол челлендж. Киттек. Давай, давай. И! Все, ладно. Киттек, әйдә. Давай. Эй! Кызлар, әзерләндек. Попытка. Эй! Давай, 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 кил, кил. Тут, тут, держи, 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 держи. Давай. 0. И! Кызлар, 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 кызлар. И! Давай. Син баскетболист. Давай. И! Кіртмәсәгез, икіңіз де татарша бейсіз. И! Давай, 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 бейміз. Ауызға тиді бейт олмеймін. Давай, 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 давай. И! Шылайтып біздің баскетбол челленджта бүтін Сәләт аланына бір генә кеше кіртті. Рахмет. Рамил абый белән тупны атырга өйрәнеп карадык. Хәзер бу форумда әлеге тупны иң шәп атучы кешегә тапшырабыз һәм карыйбыз, ничек ул бер тапкыр атуда аны кертәчәк. Данияр абый. Шәфәйдә бирбишне менә бит ул. Форумның спорт буенча җаваплы кешесе булгач шулай була. Әйдә, без синең белән хәзер бераз гына әлеге форум турында да сөйләшеп алыйк әле. Әйдә. Данияр абый, ничек сиңа мәгълүмати технологияләр биләр форумга? Мен форумнарга сагынырга җитешәсеңме син? Әйе, әлбәттә, анда бит безнең пересменка бар. 2-3 көн. Әзне ел үтәбез дә, аннары кабат кайтабыз монда биләргә. Айти биләр форум сиңа гомумән якынмы күңелеңә? Әлбәттә, инде мин бит үзем укыйм, КФУда, ИВМИД институтында. Шулай ук менә әле генә магистратураны бетердем. Котлыйм сине, Данияр абый. Уңышлы төгәлләү белән һәм әле кызыл диплом алды ул безнең. Моңа мен хәлсә алкышлап булырга кирәк, кемнәр безне ишетә, күрә, экраннар артында да сез безгә менә алкышлап һәм безнең комментарийларга рәхмәт, котлау сүзләрен яза аласыз. Данияр абый, менә әлеге форумда укыту программасында ниндидер дәресләргә кереп, үзең дә үзеңнең өлкәң белән бәйле белемнәр тупларга җитештеңме син? Юк шул, мин бит инде иртүктәрендә спорт программаны әзерлим. Әйе. Әле кадәр. Аннан соң инде спорт программаны үткәрәбез монда, бу кырларда. Димәк, менә монда балалар рәхәтләнеп уйныйлар һәм без кичә шулай караган идек җиңүчеләрнең исемлеген. Кызык барамы турнирлар? Спорт ничегрәк үтә? Конечно, инде анда бит шулай та яхшы поддержка алганнардан, яхшы уйнаучылар да бар. Шулай кызык үтә. Кыскасы, спорт уеннары бик кызык һәм мактау. Үзеңнең яраткан спорт түрең бармы синең? Үзем мин шөгыльләнәм өстәл теннисы белән. Әйе. Күбрәк яратам инде уйнарга һәм карарга футбол һәм хоккей. Хоккей. Хоккейда кем өчен җаваптасың? Булсын Станислав Галиев. Әйе. Үзенең фамилиясе шундый булгач, без Галиев өчен җаваптабыз. Син яраткан сөрәнең, үзенең яраткан команданы җаватканда кычкырып әйтә торган. Только Акбарс и только победа. Бар, Акбарс. Аны әйтеп әйтмиләр бит, әйдә, көчлитереп. Әйдә, кыска да и понятно. Әйдә. Только Акбарс и только победа.
И кабатлыйбыз. Һәм кабатлыйбыз. Менә шулай итеп җанатсам, я калса һәр командага да җиңүләргә бик рәхәт булачак, әйме. Ә син ничегрәк карыйсың? Менә хәзер бит инде безнең гадәти спорт уеннарыннан тыш, шулай ук, мәсәлән, фиджитал уеннар булды быел, киләчәк уеннар. Ягъни виртуаль реальлектә дә уйныйлар, һәм чынбарлыкта да ничегрәк карыйсың син әлеге юнәлешкә, әлеге спорт түренә? Ул хәзер инде яңалык, һәм шулай ук та киберспортсменнар керә алалар нәшә юнәлешләргә. Һәм бик тә кызык ике нәшне реаль һәм физик уеннарны кушарга да, һәм ничектер аларның балларын кушып, ничектер шундый нәшә ясарга. Арганың бармы үзеңнең әлеге уеннарда? Мин менә Татарстанда узган фиджитал уеннарда оештыручы булдым. Кызык үтте, яңа шундый Формат булды. юнәлеш. Балалар килде, уйнады. Әмма теге киләчәк уеннарга карап, форумга нидер яңалыклар кертегезме? Ниндидер бәлки яңа шундый стильдәге уеннар барлыкка килгәндер. Әйе. Бу форумда безнең узда киберспорт EAFC 24 буенча. Балалар ничек кабул итәләр? Ошыймы аларга бу юнәлеш? Әйе, күп балалар язылды да, монда кайдыр 30-40 кеше монда булды, катнашты. Әгәр син үзең менә бу фиджитал уеннарның оештыручысы булсаң, нинди уенны син әле булмаган компетенцияң дип әйтик кертеп җибәрер идең әлеге фиджитал уеннарга? Фиджитал волейбол булсын. Фиджитал волейбол. Әйе, әле беркайчан да булмады ул, просто уен юк. Андый волейбол уйнарга. Әйе, джойстикта уйнарга уен юк. Син үзең программист, менә программист дип әйтү дөрес булмас инде. Язарга кирәк. Әйе, син яза алыр идеңме ошондый уенны? Ну, бер ел бирсәгез миңа, ничектер язып, бренди ватык уенны, может быть, ясармын. Но берәр нәрсә уже булыр. Менә мин кичә Руслан абыйдан сораган идем, гомумән IT өлкәсендә эшләүнең нинди шәп фишкалары бар дип. Син үзең шушы өлкәдәге кеше буларак нинди рәхәт якларын әйтер идең? Ну, хәзерге вакытта инде ул шундый востребованный профессиялар. Әйе. Анда күп акча, шулай әйтик. Менә бит акча кисә кая бара икән, беләсез. Аның ягы бар, өйдә утырып эшләргә ярый. Өйдә утырып эшләргә ярый. Кичә дә без бу якны караган дик, рәхәтләнеп, чынлап та иңнә чыкмыйча, бәлки йокыдан торасың да, шунда компьютерны ачасың да, һәм эшлисең, рәхәтләнеп эшли аласың. Данияр абый, шундый рәхәтләнеп сөйләштек, синең белән хәзер сиңа уйнап алырга тәкъдим итәм. Мин сиңа төрле сораулар бирәчәкмен, аларга әйе һәм юк дип без туп ярдәмендә җавап бирәчәкбез. Киттекме? Хәзер Данияр абый өчен шундый кызык уен булачак. Данияр абый, мин сиңа бирәм төрле сораулар, аларга җаваплар бик гади, әйе я юк. Әгәр дә син әйе дип уйлыйсың икән, сиңа кертергә кирәк булачак. Юк дип уйлыйсың икән, сиңа инде кертмәскә кирәк булачак. Карыйбыз син. Әйдә башлыйбыз. Безнең бүтән балалар да ярата торган сгущенкалы пирожокны яратасың икән, син юк микән? Әйе, яратам. Карыйбыз. Никадәр яратасың икән син аны? Димәк, Данияр абыйга икенче вакытта шундый пирожок ләксә, аны мин ашаячакмын, миңа алып килергә онытма. Инсана бирәм алайса. Ярый, киләсе сорау. Безнең фәнсарда, кемнәр әле белми, бар бассейн. Бассейнда су коенырга син яратасыңмы? Әйе, кертергә кирәк. Кертергә кирәк, карыйбыз. Булды, әфәрин Данияр абыйга. Димәк, бассейнга сиңа кичексез барырга кирәк. Душтагы кайнар су ничегрәк сиңа? Яратасыңмы? Әйе инде. Бармы салкын суда юынган вакытлары? Әйе, әле генә юындым. Әле генә юындың. Менә бит карыйбыз. Җылысыны яратса, Данияр абыйга кертсә, димәк аңа Данияр абый, димәк сиңа бүген әле тагын салкын су белән юынырга туры киләчәк, чөнки безнең килеш чыкмады. Һәм калып бара тагын бер сорау, ул да булса, спортны яратасыңмы син? Менә хәзер точно кертергә кирәк. Әгәр безнең форумның спортларга бу сорауга җавапка әйе дип кертә алмаса, Данияр абый киләсе форумга килми. Вау! Шәп, Данияр абый. Бик зур рәхмәт сиңа, чынлап та үзеңнең шәп спортор икәнеңне расладың. Хәзер балаларның кара әле рубрикасында карап китәбез. Кара әле. Без татарча өйрәнәбез. Кара әле, без тарих буенча квиш шишәбез. Кара әле.
Biz kino tushiramiz. Qarali, Bidarga belgi qolgan o'g'lni kelgan. Qarali, shtatda. Qarali, Bilarda eng tamli kafe. Qarali, forumda sport bilan da shug'ullanib bo'lar ekan. Qarali, biz turotayapmiz. Qubratxon, turotayaqqa chiqamiz. Qarali, men salkushlarni oshxonaga olib keldim. Qarali, men hozir oshxonada Osoba bilan oshayman. Qarali, biz darsga boramiz. Qarali, men salkishlarni darslarga uzatam. Salkishlar tezroq shatrlarga kiramiz. Qarali, kibitda ko'p pishirat. Qarali, Ilyasa bo'y. Qarali, sut o'tiram. Qarali, moda olana. 15. Qarali, men studiyada ham bizda tag'in qo'noq bor. Qonog'imizga kelganda ол Корчуганова Анна, Project Manager, Agile һәм Scrum буенча белгеч Анна апа, исәнмесез? Здравствуйте. Кәефләр ничек? Шәп. Күреп торганыңча, Анна апа шулай ук сәләт мөхитенә инде тулаем кергән һәм андагы бөтен вайбны белә, ишетә һәм катнаша. Надеюсь, до конца форума вы еще продолжение тоже выучите. Это слова алдагыл хей, мандарахат, шуна бель хей. Анна апа, как вам Салят Герой форум? Я в полном восторге. Я в первый раз здесь, и я давно хотела посетить Казань. Она была у меня в шорт-листе городов, в которые я хочу приехать. И когда моя коллега предложила мне выступить спикером, я очень обрадовалась, потому что я не просто в Казань приехала, я еще приехала сюда, это супер необычно. То есть вы в Казани вообще первый раз? Да. В Татарстане, скорее всего? Да. Как вам вообще наша республика? Мне очень нравится. Это красивый город. Я его чуть-чуть посмотрела перед приездом на форум. И еще посмотрю. Я специально взяла себе несколько дней отпуска, чтобы погулять как следует и посмотреть город. Чтобы окончательно пропитаться вот именно татарским духом, Да. вам надо обязательно попробовать чай с молоком. Ишпишмак, щак-щак. Да, вот запишите, я вам тоже запишу. Да. Можете комментарийлар калдырырга белән даста. Нәрсә Анна апайга тагын ашарга кирәк. Здесь еще оставит комментарий под видео. Вы можете там еще посмотреть, что вам советует. Не только попробовать, но и посетить какие-то места. Класс, Да, спасибо. вот поэтому, да. Чай с молоком мой дед Алтаец пил, поэтому это да? что-то близкое. Есть что-то общее, да? Да. И обязательно щупшмак. Это коронное блюдо, Да. лично мое и, наверное, большинство татар вообще. Вот. Что вы преподаете? Какие мастер-классы вы проводите на форуме? Провела несколько мастер-классов по управлению проектами. Я рассказывала детям про Agile и Scrum. Это гибкие методологии, которые подходят для работы в IT. И также я научила детей ставить правильно задачи, пользоваться канбан-досками и планировать свой день. А можно вот об этом поподробнее? Что Да. это такое? Agile — это подходы к управлению проектами, и они гибкие. Большой проект делится на несколько частей, и над каждой частью работает команда, которая самоорганизуется. И канбан-доска — это буквально доска, либо цифровая, либо физическая, которая делится на 3 столбца. Этапы выполнения задач сделать в процессе и сделано. И Типа сначала план, потом процесс и получается итог. Да. Простым языком. И научила детей правильно формулировать задачи, чтобы было понятно, что нужно сделать. И они попрактиковались. Писали всякие смешные задачи, типа слетать на Луну, стать Илоном Маском, запустить бизнес. Кто-то был более приземленный, А записывал... как вы думаете, они достигнут своей цели? Вот именно такие вот запросы, не обычные простые, а вот то, что вы говорили, то, что слетать на Луну, там, не знаю. Дорогу осилит идущий. Да?
Может быть, здесь есть будущие миллиардеры, которым Может быть, здесь есть будущие миллиардеры, которым будет доступен космический туризм, стартаперы и вообще классные И через ребята. несколько лет представьте вот такая картина, на каких-то центральных телевидениях сидит какой-то парнишка, и он говорит, вот, 20 лет назад Анна Апа нас учила вот именно этому делу, и вот с помощью их знаний мы вот сейчас на Луне. Да, научила правильно ставить задачи, а чем лучше задача поставлена, тем лучше она реализована. И вот все, человек на Луну полетел. А с кем вы работаете больше? С детьми или со взрослыми? Я занимаюсь образованием для взрослых людей. Я менеджер проектов в компании «Нитология», и мы учим цифровым профессиям. То есть у нас есть курсы по менеджменту проектов, веб-дизайну, программированию и так далее. И, в общем-то, я детям рассказывала про свою профессию, каково это быть менеджером проектов и какие подходы есть к управлению. А как-то отбираете участников мастер-классов или... У нас не мастер-классы, у нас прям целые большие программы по профессиональной переподготовке. Прям, можно сказать, обучение даже, да? Да, это большое курсы. обучение. А есть какие-то отборы? Нет. То есть каждый желающий человек приходит Да. и потихоньку начинает уже... Да. Ага. Ну, как правило, это взрослые и мотивированные люди, которые понимают, зачем им обучение и каких им именно навыков не хватает для развития в своей профессии или получения новой профессии. То есть в какой-то степени даже какая-то переквалификация, можно сказать. Да, так и есть. А трудно работать с детьми? Да нет, дети клевые. У меня был опыт лет 10 назад. Я преподавала английский, и я вспомнила, каково это работать с подростками. Они замечательные, они классные, они творческие, они смешные. Они могут быть шумными. Искренние, самое главное, да? Да, и главное, они искренние. И у меня были детки, которые приходили ко мне по 2-3 раза на мастер-классы, мне было очень приятно. И я каждый раз такая, о, спасибо. А был ли опыт тоже вот работы именно с детьми в лагерях вот таких летних, не знаю? Тоже очень давно с английским. Только с английским. Да. А тут я сама не очень поняла, как я стала менеджером Вот я хотел IT-проектов. спросить об этом, да, как вы пришли к этому? Оно как-то естественным образом сложилось. Я всю жизнь работаю в образовании, я пробовала разные штуки и преподавать, и продавать. И оказалось, что мне интереснее всего организовывать процессы. И я плавно перетекла с организации образовательных программ в менеджмент внутренних продуктов. И это связано с разработкой. Ну, тем более, как преподаватель, у вас есть опыт работы с детьми, с командой, с группой людей. Анапа, в будущем планируете еще приехать сюда? Я бы приехала, здесь классная атмосфера, здесь классные дети. Я впервые вживую познакомилась с некоторыми своими коллегами, с которыми раньше мы только созванивались по видеосвязи. И встретила коллег с очень-очень старой работой, на которой я работала лет 10 назад. Именно в Саляте? Да, это так классно и неожиданно. Плюс мне очень нравится татарский вайб, это правда. Так классно наблюдать за детьми, которые знают песни на татарском языке и которые кайфуют от того, когда их поют. И круто, мне очень понравилось. А вы хотя бы раз слушали в жизни татарские песни? Я видела всякие мемы про татар. У меня есть подруга, она не татарка, но она почему-то очень любит татарскую музыку. И мы с ней все время мемами про татар и татарскую музыку обмениваемся. Она прям обожает. Вот так ей нахваталось. Давайте отправим привет, только на татарском. Мы посмотрим на камеру и скажем просто слово «салям». Салям. Салям, Янина. Янина. Да, она полячка. Полячка, которая любит татар. Анапа, у нас для вас есть небольшой интерактив, блиц-опрос, на который надо отвечать, не думая, сразу. Итак, первый вопрос. Думаю, это легко для меня. Да. Импровизация или подготовленные шутки? Подготовленные шутки. IT или юмор? Юмор. WhatsApp или Telegram? Telegram, конечно же. Скажите, пожалуйста, WhatsApp. Ну, только ради вас. Ладно, спасибо. Agile или Scrum? Scrum — это часть Agile. Рамиль Шарафиев или молодой ведущий? Молодой ведущий. Если что, это я. Москва или Казань? Ну, пока Москва, там посмотрим. Что для вас стендап? Стендап в смысле юмора? Вообще-то это мое хобби. Я выступаю в Москве на открытых микрофонах со стендапом. Вот как раз об этом хотели тоже поговорить. Помимо вашей вот основной работы, нам известно то, что вы еще занимаетесь юмором. Да.
А можно ли совмещать вот вашу работу, вот IT какое-то направление с юмором? Естественно, конечно. Вообще в IT тоже есть стендапы, так называются небольшие встречи, на которых люди делают быстро отчеты. Вот. И ко мне как-то пришла моя коллега на открытый микрофон, она из Питера приехала в Москву, и она послушала мое выступление, и она сказала, ну, в принципе, так у нас каждый понедельник открытие спринта проходит. Ну, потому что я все время шучу, у меня, ну, такой характер, я без юмора вообще не могу. И это помогает создавать атмосферу и находить общий язык с разными людьми. У меня есть фишка, у меня есть целый набор всяких фонов для Яндекс.Телемоста. И я в зависимости от настроения и темы ставлю либо сферического коня в вакууме, либо Годзиллу, которая такая разбегается. Точнее, люди от нее разбегаются, а она, куда вы, пацаны, без меня? Ну, когда какая-то сложная тема, и мы что-то обсуждаем, а я такая, вот такой величины мое непонимание. И это позволяет снизить градус серьезности. А если поступит предложение преподавать стендап детский в Саляте, возьмете за это? Детям, думаю, да, я теорию могу. Все-таки стендап-юмору можно научить. Да, и я сама проходила курсы по стендапу в Москве. Есть классные ребята, которые много лет занимаются обучением стендапу, потому что стендап — это суперструктурная штука. Есть определенная формула шуток и выступления. Этому можно научиться, это навык. И писать шутки — это тоже навык. То есть детский стендап тоже можно такой качественно сделать? Вполне это возможно, потому что этот процесс можно разделить на определенные этапы. То же самое, как в большом проекте. Есть задачи, есть подзадачи, и ты их выполняешь. То же самое, определенная схема, и ты пишешь свой монолог по ней. А татарский юмор? Ну вот, я видела мемы про татар, они прикольные. Прикольные? Да. Ну, значит, мы и надеемся через несколько лет, что наши дети тоже будут рассказывать стендап на татарском языке и под руководством вот такого мастера, как вы. Ну, я пока не мастер стендапа, я сама только учусь. Но, да, теорию знаю, теорию могу передать. Ну, как вы говорили, то, что есть задача, поэтому идти и достигать больших целей. Анапа, я предлагаю отправить пламенный привет вашим знакомым и, конечно же, нашим зрителям. И ваши пожелания? Мое пожелание такое: оставайтесь легкими, оставайтесь смешными. Все самые клевые вещи делаются на позитиве. То есть через призму юмора? Да, да. Совершенно с вами согласен. Вот у нас за кадром целая команда, и целый день это общение через вот эту призму юмора. И атмосфера такая легкая, и восприятие, и самое главное, вот команда сплоченная с помощью как раз-таки таких шуток. Поэтому огромное вам спасибо. Шуның белән безнең әлеге әңгәмә тамам. Анна апага бик зур рәхмәт әйтәбез, бөтенебез дә аңа рәхмәт әйтәбез. Ә без әлеге студиядан хәзер чыгабыз урамга, чөнки анда һава торышы рәхәт, һәм Гөлназ апа да сезгә кызык кына күчтәнәчләр әзерләп куйган. Безгә җитә бер кем хаялга ышанырга. Сәләттә шундый күп җырлар, һәм инде сәләт кешеләре шушы сәләт җырларын һәм татар җырларын беләләр микән? Без моны хәзер сезнең белән бергәләп тикшеребез. Әйдәгез җырлап алабыз. Хам агачлары, Сайры сандугачлары. Хыялым. Хыялым. Яши күңелем. Мин бәхетле. Син бәхетле. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Син бәхетле. Ау. Авыр сине табу. Ау. Тукта яңгыр, Тукта яңгыр. Яума әле. Безгә җитә. Кара әле күземә. Миндә карын күзеңә, анда сөй бар икән, син аңларсың үзеңдә. Манзарара. Манзарарарара, интек манзарара. Манзарарарара. Мин яратам сине Татарстан. Атанарым өчен яратам. Гомер үтеп бара.
Yüreğim yana, yürek yolkulana, gazaplarımla salmaz. Тап бәхетеңне, Сине илтә юлда бәхетеңне. сизәм мин дөньяны. Ишетәм, хис итәм, сизәм мин дөньяны күңелләр белән. Оңға, Соңга, иләмәйле оңга, соңга, соңга. Непонятно что, но мелодиясы бар, ярар. Гомерем Шулай узар мезгел, сине генә көтеп. Жәй җитүгә, Яшьләр бүле, ашкына еракларга. Минем йорт сәләт, теле. Юк, минем йорт сәләт. тел, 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 тел. Безгә җитә. Хыялларга шанырга, бәлкем, әйдә дустым хашлык. Бүген кулларымны чап-чап һәм биеп. И туган тел, И матур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. син минем соңгы тукталышым. Йөрәк сине үз итә, ни өчен диеп сорама. Яратам, бетте китте. Ай, рәхмәт бик зур сиңа Гөлназ апасы. Шуның белән бетте китте, җырлар бетте китте. Бу җырларны бер тапкыр ишетсәм дә һаман күңелемнән нишләптер утырам җырлап монда. Син минем соңгы тукталышым дип. Син Яратам, бетте Бетте китте, иә. Монда теге эфирның да күп өлеше бетте китте дип кенә әйтерлек булып калды, әйме? Карап торасың, шуның хәтле рәхәт, шуның хәтле эмоциялар, әйме? Менә аларны да мине алар үз урыннарына куя башлады. Менә алар урынына дип әйтегез, шулай бит. Хәзерге вакытта сәләт мөхитендә дөрестән дә рәхәт мөмкинлекләрнең чиге юк. Шулай бит. Укыйсың килсә, укыйсың спорт, башка төрле күңел ачу чаралары. Кайсы якта көнләшү белән көнләшеп утырам хәзер. Кайсы якта сынап карыйсың килсә, шул якта сине Тулай мөмкин. кылачлап каршы алар һәм мөмкинлекләрен бар, шулай бит. Җанлы сәләт ның ничә бүгін 8-нчесе чыгарылышы. Әле кашан беренчесен караган кебек һәм хәзер инде 8-нче чыгарылышка килеп җиттек. Тапшыру сайын яңа кунак, яңа алып баручылар, яңа рубриклар, ләкин бер әйбер һаман да үзгәрешсез. Ул безнең тугры тамашачыларыбыз, әйме? Һәм алар да бүгін безнең белән экранның тыярында утыраларга кайнар сәлам җибәрәбез дә. Һәм традицион рәвештә мин тәкъдим итәм менә шушы алар белән тереләй аралашу дип атыйм инде, шулай бит, җанлы аралашу. Алар белән сөйләшеп алыйк, алар безгә язганнар, хәзер без барысын да сезгә шулай ягъман. Мин күзне йомып әйтә алам, беренче комментарий кем язган? Кем исемле кеше? Әйдә. Рафис исемле кеше язган. Тамам, язган сәлам дуслар, кичәге җылы сүзләре өчен рәхмәт дигән. Менә бит ул хәтта исендә калдырган, без аңа кичә инде сүзләр җиткергәннәр. Карагыз, монда Зөһрә язган. Миңа да игә шундый робот кирәктер инде, шулай бит. Әйе. Ну, хотя бы робот-пылесос дигән. Ансы бит инде хәзер теләп сәң алып була бит инде. Яисә бүлеккә сорап була, шулай бит. Ул беләсең шундый җайлы, менә мин күптән түгел үземә алган идем. Өйдә хәзер минем белән сөйләшеп, исемнәремне әйтеп, өйне җыштырып йөри. Шуңа күрә кем уйлаган бит кайчандыр, менә сөйләр иде, кайчан булыр икән ул дип, хәзер безнең өйләргә дә роботлар килде дә керде. Шул безнең Алисәне генә алсаң да, хәзер сөйли дә, ашырга да пешерә. Ашырга да пешерә. Юк инде, әйтеп тора бит нәрсә салырга икән. Пешерә итсәң була инде. Минем өйдә әле һаман да Рамил пылесос. Мин үз кулым белән алам да рәхәтләнеп, бөтен йорттагы тузанны шулай чистартып чыгам. Ансы тагын да әйбәтрәк. Белмим, әйбәт микән, юк микән, ләкин ниндидер физик көч куярга кирәк. Тагын менә монда шулай ук Зөһрә әлеге комментарийсыннан соң калдырган ут рәсеме бу смайлик. Бу син белән безгәдер инде мәгълүм. Мин дә шулай дип уйлыйм. Рәхмәт Зөһрә сезгә. Тагын язганнар, Алмаз язган кара. Яңгырдан саклап йөрүче роботлар уйламадылармы әле дигән. Бу һава торышында уңайлы булыр идеме икән дигән. Миңа калса, роботның үзен яңгырдан сакларга кирәк, әйме? Төз алмас иде ул яңгырга. Бердән бер әлегә ниндидер кимчелеге ягы, ул электроника бит нәрсә дисәң. Су кирип, ул туктарга мөмкин.
Білесіңбі, мен қолса біздің яңғырдан сақларға керек дейді. Ол бет шындай рәхәт. Міне шығасың яңғыр астынан. Жәйге яңғыр деп сөйлеші келді. Жәйге яңғыр деп сөйлеші. Мен бірде октябрь айындағы яңғыр астынан басып тұрысы келмейді дейді ме? Мұнда жәйге яңғыр әйемен келеші. Жәйге яңғырның астына шығып басып тұрсаң жекті рәхәт болып кетті. Хәм жерде дымланғаш, хауа да өзгері. Айыруша міне бұл сәләт жерлігінде. Мұнда ширем бүтін жерде яңғыр яуып кеткеш, міне ялан аяқ еріп шықсам, мен әлі де қатырлайым, Тимур абай шылай еридірей, қатырлайсың ба? Әдіп әмінер шылай еридірей, шылай бет ялан аяқ, шуңа көре бұл бетінде бәрібір шушы жерінің жылылығын, рәхәтлігін тұю. Аны тұя білу өзі бір рәхәт, бәхіт мезгілі. Шуңа көре тәқдім етем мен де сізге. Андай таш диварлы фатирларда тұрсағыз, паркқа болса шығып кіріңіз. Бутылка білен су сүйіңізді шында жүріп кіріңіз. Құтлыйым Данияр абы деп яза бізге Рената апа. Біз битаның қызыл диплом алуын еске түсірген едік. Тағын бір тапқыр шу орында Данияр абыны құтлап қойсақ табыла. Һәм әлі аны шуды мини турнирда да біздің топ атқан уақытта ол бит кіртті өзіне керекті сұрауларға жауапларын. Тағын бір құтлар үшін сәбәп бар деп ойлаймын. Яқшы. Так, Рамил абы, әсін өзің кірттің ме кольцоға делген? Тупны атып қарадың бит сен? Кірттің ме сен өзің? Мен студияда вақытта репетиция сағанда кірттім. Нендедір тактикің бар ма өзің? Жоқ, аңы тактикасы жоқ. Анда тұтасың да ұртасың. Міне нендедір шол челленджін түшіріп бітірген вақытта. Айда. Эй, болмады бұл. Ақтағынан ғыттым нер. Менде де болмады, яра. Видеоға түсірген вақытта бір егітінің телефонын жемеріп түсірдім. Телефонын олақтырдым. Бұл бәлкім шылай ойланғандыр. Міне бит. Әкен оның қарауы контент қазір бар. Ең мәхиме шунсы, чөнки біздің... Бізге бит қазір шуны қатты рахат, нәрседір іштейсің, келіп шыға екен, яқшы. Келіп шықмай екен, деме контент бар. Екі яқтан да оңайлы. Қойсы яқтан қарасаң да ұтышлы дегендей. Так, кеттік мұнда. Зиле yazған Рамил абай Гүлназ апа деген. Аның сұрауы бөлінген. WhatsApp яки Telegram деген. Telegram әлбетте. WhatsApp. Telegram. Айда. Telegram. Айда. Telegram. Telegram. WhatsApp. Telegram! Кімдер менің шекілі Telegram'ны ярата, мен сізіне шылай комментарий арасына шақырам, чөнки Telegram оңайлырақ ол. Хаватыршы шәбейді деген бүгін. Хаватыршы дұрсын да шәп. Бүгін шындай рәхәт, үсі де түгіл, суық та түгіл, яңғыр да себелеп күні ала, ләкин қорқыныш түгіл. Рәхәт хаватыршы деген. Қарағыз менімді Анна Пабаран біздің ілімті болды бет. Әңгәмә, шушы әңгәмә вақытында ол айтты, Қазанға мақсус бірнеше күн алып қалдым дейді. Қазанны қарарға, шушы мұхитны үйренерге, қызықсынып нендей дабыс орындарға барып келерге. Һәм біз сұрадық, қоя барға бола деп. Мұнда бірнеше комментарий бар. Біріншісі енді аның Қазанның үзәк урамларында йөрергә кирәк деген. Мин килешәм шулай бит. Бу Бауман урамы, безнең Кирмән буйлары, Кирмәннең үзенә керсә була, тәмле итеп чәй эчә торган урыннар бар. Татар бистәсе шулай бит. Тулайым анда безнең тарихи урыннар. Тагын кайсы җиргә барып була Казанда? Казанда әлбәттә шулай Камал театрын күзәтеп алсак та, мен шул территорияларда бит. Шул якларны индейме? Ну, күбрәк шул Казанның үзәк урамнары. Тарихи борынгырак урыннар дип әйтәйин. Килешәм. Шәй эшергә кереп чыгыгыз дигән. Шулай бик шундый тәмле урыннарыбыз җитәрлек безнең. Минемчә, аларның сәләтнең иң тәмле ашарга пешерә торган апалары да аны сыйлаганнар бер инде шулай. Мин дә шулайдыр дип уйлыйм. Курали, мин һаман менә мине синең белән безнең бәхәс җибәрми әлиме? Telegram яки WhatsAppны дигәнгә. Мин сиңа бик шәп бер аргумент таптым. Нигә Telegram шәбрәк? Әйдәле. Чөнки Telegram ул безнең рөхсәт ителгән социаль шелтәләр исемлегендә. WhatsApp безнең хәзерге вакытта рөхсәт ителмәгән социаль шелтәләр исемлегенә керә. Шуңа күрә Әйдә, син кайчык куй, мин кагаз куйганда кисәсең мин әйдә. Telegram димә булайтып. Менә хәзер дөрестлек барлыкка килде дип уйлыйм. Әйдә, син күңелсезләнмәсен өчен карыйга нәрсә язганнар икән. Баскетбол шәп уйнадыгыз дип язганнар безгә монда. Без бер тамашачы. Дөрестән дә без беләсезме, шуны хәтле менә фәлкешләр белән уйнап чыктык. Һәм иң кызыгы менә бүтән сәләт аланда бер генә кеше кертте. Шушы махсус быжырага тупны. Ансы да минем башта авызга тиеп төште аны топ шулай. Анда да ниндидер кичкенә өлеш керткән менә. Менә эз булса да.
Тагын язганнар белән дә кичке чаралар спорт буенча нәтиҗәләрне карап була диелгән. Алын нәтиҗәләрен біз үзебез яңгырата алырбыз. Мин кичә үзем дә кичке чарада булдым. Шулай ук фильмнарында карадым. Кичә бит фильмнар күрсәттеләр. Кичә фильмнар күрсәттеләр. Оспарух аланы безнең җиңү яулады. Моделаны һәм Кубрат аланы алар үзләренең видеолары, кинолары белән кызык итеп төшереп беренче урыннарны яуладылар. Шулап та кызык иде. Анда киләчәк турында да, шулай биләрне дә күз алдына китерделәр. Бик кызык форматта ясап күрсәттеләр безгә балалар. Инде спортка килгәндә, бүген стритбол булды. Беренче урынны Аспарух каналына яулады. Икенче урын безнең Сәләт Санактан һәм өченче урында Моде аланы. Димәк, безнең бүген спорт майданчыгында да баскетбол һәм алан территориясында да баскетбол булган. Һәм безнең хәтта студияда нидер процесслар арасында безнең көндә хәзер баскетбол уены бара. Менә әлегә арыткан топ ул али яңа гына килде. Гадәттә инде без уйныйбыз менә шулай газетләрдән һәм кагазлардан язылган топ белән. Аны кызыграк. Ул әйбәтрәк тә керә бугай. Әйбәтрәк тә керә бугай. Алина язганда кайнар сәлам, җанлы Сәләт, тагын бер тапкыр барыгызга да бик зур рәхмәт. Балаларыбыз Сәләттә бик бәхетле, алга таба да уңышлар сезгә дип язган. Һәм анда белесезме, күпме смайлик монда. Мин дә аңа җавапка бер 38 йөрәк җибәрәм, ярыймы? Син рәхмәт әйтәсең. Мин рәхмәтләрне җиткерәм, чынлап та. Барыбер беләсеңме, менә шу комментарийларны алгач, җитер тагын кайф күтәрелеп китә шикелле. Сиңа да шулай тойламый. Әлбәттә, ул бит инде беләсезме, беренче нәрсә кеше карый гына түгел, шушы караганнан соң да үзен ниндидер өстәмә рәхмәт сүзе, ниндидер җавап реакция калдыра. Бу үзеннән үзе ниндидер тагы да күбрәк эшләргә, тагы да күбрәк шушы тамашачылар өчен тырышлык куярга бер ни өсти, канатлар өсти. Син ишетәсеңме? Яңгыр ничек итеп төшә? Әкренләп менә җил искән тавыш барымы? Кеше бит безнең команда әле уйларга мөмкин без каядыр бүтән җирдә төшеп ятабыз. Без басуда. Безнең якын тирә ничә чакрымда цивилизация юк дисәң дә була бит инде берләндә. Шулай бит иң якын авылганда ничә километр? Биләр авылы инде монда безнең. 3-4 километр бара кирәк. Шуңа күрә үзенә күрә рәхәт атмосфера монда. Һичшиксез, һичшиксез. Табигать үзенә. Киемгә килгәндә менә кичә белән чагыштырганда синең өстендәге шушы толстовка бик матур. Кичә ямсыз дип әйтмәкче буласың син. Юк. Чагыштырганда дисең ич. Юк, икенчесе дим, икенче төрле чагыштырып әйткәндә. Кичәгесе дә матур инде, аның төсе бик килеп бетмидер инде. Сиңа да бусы килешә, хәтта кичәгесе матурак та иде әлсә. Дөресен әйткәндә син ул төсне бәяләп кенә бетермисең. Һәм бу киемнәрне биргән кешеләрне дә искә алып үтсәң. Бу безнең дусларыбыз, ничә ел инде эшләп килгән партнерларыбыз, Сәләт Стор кибетенә әйдәгез, аларга бер алкышлар бирик. Беләсезме, әлеге толстовка ул нәрсә утырып кына торырга ярый минем өчен. Минем өчен, чөнки аның белән мин куркам каядыр чыгырга, каядыр тотынырга, нәрсәдер ашарга, шулай бит. Бу бары тик менә шулай илмаеп тамашачыларга килешче утырышың. Шулай ук партнерларыбызга килгәндә, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы әйдәгез, аларга да рәхмәт әйтәбез. Әйдә син дә беренчесен әйтеп китәсеңме? Әлбәттә, рәхмәтләребезне шулай ук Созвездие Йолдызлык фестиваленә юллыйбыз, Шаян ТВ телеканалына безнең күп зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәт яусын сезгә, безнең форумны оештырырга ярдәм иткән өчен. Һәм тагын кемнәргә җиткерәбез рәхмәт. Шулай ук безнең Алабуга Политех бар, шулай бит аларның шулай монда бар мастер-класслары да, нокталары. Менә шуларның коптырларын бәреп төшердем ишен кичә. Кичә. Шуннан соң сине чакырмадылар шулай бит. Һәм инде алдынгылар хәрәкәте без алар белән 6нчы форумда күрешәчәкбез. Рәхмәт сезгә дә шулай һәм Яшьләр академиясе, дипломатия академиясенә шулай зур рәхмәтләребезне җибәрәбез. Рәхмәт безнең партнерларга, әйдәгез аларга алкышлап алыйк. Теге ничектер вакыт узаймы? Менә әлегә эфир башланган кебек иде. Һәм әкренләп кенә без Җанлы Сәләт эфирының ахырына якынлашабыз. Ул гына түгел бит әле, минем дә менә берлегендә әлеге форумда эшем тәмамланып килә һәм ничектер соңгы секундларны сузасы килә, күбрәк сөйләшәсе килә, аралашасы килә, чөнки шушы шау-шуда, шәһәрдә булган эштә кайнаган вакытта әлеге Сәләт дөньясына кайтып, 2-3 көн генә шушы урында ничек әйтәр бит әле, алышынып килү. Ичке дөньяны башны бушатып, шушы шау-шудан тынычлыкка, табигать кочагында шушы иң гади, иң ачык балалар белән аралашып килү рәхәтлек бирә. Синдә андай бер бар бит инде. Әлбәттә бар. Без хәтта менә бер форумнан икенчесенә әле кайтып
торсак та барыбер ниндидер сагыну хисе бар күңелдә һәм инде шушы урынга, шушы кешеләргә гел талпынып кайтасың. Һәм беләсеңме, менә 6 форумга киләбез, ләкин 6 форумның берсе дә теге бер-берсенә охшаган булмый. Һәр вакыт ниндидер яңа әйбер, яңа кешеләр, яңа нәрсә барлыкка килә. Шуңа күрә бу урынга һәркемгә дә кайтырга киңәш итәбез. Әгәр инде кайта алмасагыз, җанлы сәләткә кушылырга унытмагыз. Амил абый, эмиссия соңгысы теге моңсуланып утырма, без сине сәләтте һәр вакыт көтәбез. Әле калган форумнар бар, тагын 2 форумга безгә кунакка килерсең. Шулай беләсеңме? Машина белән кайтып төшәсең, теге шәһәрдән ашасың, шушы сәләт җирлегенә карап торасың, берәр югарырак ноктага менеп шулай. Кояш бата әкрен генә, балалар тавышы, салкын җил исеп китә, монда елга агып тора. Һәм шушы тынлыкта синең балагыңнан берәр кырмыска менгәнен сизеп аласың, шулай бит әзрәк кенә чабынып, кычытынып аласың да, һәм аңлыйсың, дөрестән дә менә бу табигать, менә монда рәхәт. Шуңа күрә миңа гына түгел, сәләт белән бәйле барлык ветераннарга, шулай бит элек сәләттә эшләгән кешеләргә шушында кайтырга насыйп булсын. Яңадан шушы сәләт мөхитен тыеп, катнашырга, нинди дә булса, эшләрдә булышыргамы, менә шулай гел тыгыз элемтә булсын иде дип телисе килә. Әйе, әлбәттә, баштан син үзең киләсең монда, аннан соң инде менә күпләрнең хәзер балалары, оныклары йөри, кыскасы, сәләт булсын ул тормышта һәр вакыт. Ягъни менә кыска вакыт аралыгында гына түгел, һәр вакыт. Тормыш дәвамында сәләт безне һәр вакыт алып барсын иде тормыш буйлап дигән. Менә шундый теләк теләр идек без. Килешәм. Килешәсеңме? Традицион рәвештә җанлы сәләт бит инде нинди дә булса бер мизгел белән төгәлләнә. Бүген нәрсә безнең? Бүгенге мизгел шундый кызыклы, беләсеңме? Әлеге иҗади чыгыш булсын өчен бүген безнең балаларыбыз, безнең оештыручыларыбыз шушы Биләр җирлегендә иртәнге сәгать 5-тән 6-дан торып төшерделәр шундый шәп видео язма, шундый шәп иҗади чыгыш, һәм моны күзне дә алмыйча карарга киңәш итәр идем мисал. Димәк, җанлы сәләт командасы үзләренең иң тәмле йокларын калдырып, балалар калдырып, йыртып, ачып, әйе, ярым йоклаган килеш шушындый видео ясап бирделәр. Әйе, ләкин ул шундый шәп килеп чыккан, мин менә бер өлешен генә күрдем. Әле ул аның җыры да искиткеч матур, Аккалфак җырына язылган видео язма, ул һәм Кубрат хан аланына һәм безнең операторларыбызга, безнең группабызга идезәп кичле алкышлар җибәрик әлеге язма өчен. Алар бит менә хәзер дә кайберсе инде ярты күзеңне җумып утыра, чөнки алар иртәдән инде тыгыз эш графигында кайныйлар. Шуңа күрә әйдәгез егетләрне көттереп тормыйк, тамашачыларны көттереп тормыйк, шушы күптән көтелгән видео язмага без күз салыйк, ләкин инде аңарча әйтеп китәбез нәрсә дип. Без сезнең белән саубуллашабыз дип, ләкин озакка түгел киләсе форумнарда очрашырбыз. Һәр вакытта да җанлы сәләт белән бергә булыгыз һәм видео язманы карагыз. Şakırım şirden kildik biz Akkafakның tağılğan şağı Akkafakның tağılğan şağı Tuğanlarның bir